Бу хәзер чит ил товарсыз яшәп булмый инде без. Әлегә бит бу базар аркасында без хәзер бәйлелеккә кердек инде. Чит ил товары бөтен көнкүрешебездә хәзер. Бөтен товары чит илнең көнкүрештә. Чөнки без әле бу промышленностьны бернинди үзебезнең илдә генә булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә, әгәр дә бу законны чыгара икән безнең ил, ул инде аңа закон чыкканчы бер-ике ел алдан, өч ел алдан әзерләнергә тиеш иде. Шуның товарларын үзебездә булдырырга. Бу закон юк әлегә, бу закон түгел. Авыл хуҗалыгы продукцияләрен кертмәскә дигән закон чыкты. Менә бүген чыкты инде. Ә чит ил товарларыннан башка яшәү бездә әлегә мөмкин түгел. Аның өчен яңадан социализмга кайтырга кирәк. Ну, в общем-то, продуктами пользуюсь. В основном фруктами, конечно. С этим законом согласна. У меня свой сад, огород, и я прекрасно понимаю, нужны свои продукты. Положительно. Бик каты килешәм. Ни өчен дигәндә, үзебезнең халыкка эш булыр, үзебездә эшләр идек. Подвалларда эшләгән Китай товарларына бер дә аласым килми. Шуның хәтле менә мин эшләдем дүртенче фабрикасында. Безнең 12 фабрика, 12 фабриканың кая киткән товарлары, шундый яхшы машиналары ул бер фабрикада юк. Мин бик тә, бик тә, бик тә шат булыр идем үзебезнең товарлар чыкса сатуга. Халык шунда эшләсә. Ну, сейчас много товаров заграничных. Положительно, пора поддерживать своего производителя. Чит ил товарларыннан күбесенчә кием-салым, косметика белән кулланам. Алар арасында шулай ук ашамлыклар да бар инде. Менә яшьләр, без бигрәк тә студентлар, кола, фастфуд, чипсы, шуның ише азык-төлекне кертергә була инде. Чит ил товарларын тыябыз дигән закон чыгарга тиеш. Бер яктан, әлбәттә, мин моның белән килешәм, чөнки чыннан да үзебезнең илдәге товарларны арттырырга кирәк, үзебезнең илдәге ниндидер анда экономика шул ук шунарга бәйле, ул әлбәттә артачак, чит илдән товарлар кысылса. Ә икенче яктан, мәсәлән, шул ук киемнәр, косметикага килгәндә, мин чит илнекенә күбрәк ышанам һәм күбрәк ышанып алам үзебезнең илнекенә караганда. Үзебезнең, мәсәлән, шул ук бакчада үскән җиләк-җимешләр, анда, белмим инде, кырларда үскән үзебезнең азык-төлек, ул әлбәттә күпкә исәнлек өчен дә файдалырак, ләкин без әле яшьләр аны аңлап бетермибездер, бәлки.